Исәнмесез, мин Маржани тарих институтын эшләгән галим булам инде. Бу тарих институтында бәлки ишеткәнегез бардыр инде. Татар тарихы белән шөгыльләнгән иң билгеле үзәк буларак инде һәм без менә шушы яшәеш, ягъни история повседневности дигән юнәлешне дә соңгы елларда эшли башладык инде. Соңгы 10 ел дисәк тә була инде. Һәм менә бу оештыручылар белән су мәсьәләсенә дә килеп чыктык. Инкыйлаб дигәндә әлбәттә без 17 елны 1917 елны инде истә тотабыз. Русиядагы революция, инкыйлаб. Әлбәттә бу бер яктан бик ясалма дата, чөнки уйлап карасаң, гади кеше тормышында һәм су белән бәйләнешле нәрсәләрдә әллә ни үзгәрешләр булмаган. Менә шу 17 елдан соң ничек алар яшәгәннәр, бигрәк тә авыл кешеләре инде. Шулай ук чишмәдән барып су алганнар, шулай ук су буена барып мунчагамы да бакчасынамы су ташыганнар. Ягъни үзгәрешләр булмаган. Әгәр менә шәһәр тормышын алсак инде, әлбәттә 17 елдагы үзгәрешләр шактый була һәм бигрәк тә соңрак башланган үзгәрешләр юкка гына бит инде. Без теге Владимир Ильич Ленин ул чорда 20 елларда 20 гасырның субботниклары уйлап чыгармый бит инде. Менә шушы сулар пычрану белән дә санитар эпидемиологик вазгыятьтә ул вакытта бик кыен булу белән дә аңлатыла. Һәм гомумән Казан шәһәрен алсак, монда инде Беренче Бөтендөнья сугышы елларында 215 меңдән ашу кеше яши. Бу әлбәттә бик шактый. Әгәр 19 гасыр халатын алсак инде кеше саны чынлап та күп. Башка Идел буендагы башка шәһәрләр белән чагыштырганда инде әлбәттә Казан бик күп кеше яшәгән шәһри үзәк булып тора. Һәм бу менә шушы кеше халык саны арту әлбәттә су мәсьәләсе дә кискенләшүне китерә инде. Бу сәнәгать ягы үсеше белән дә бәйле һәм башка сораулар. Шулай итеп 19 гасырда су белән бәйле сораулар бик кискен тора. Әгәр бераз татар тарихы, гореф-гадәтләре, теле турында инде фикер йөртсәк, монда инде без күрәбез. Гомумән су сүзе татар мәдәнияте өчен бик мөһим төшенчә. Без моны менә татар телендә дә күрәбез. Су сүзе, мәсәлән, сулыш сүзе белән бер тамырда кебек күренә. Сулыш, ягъни дыхание бит инде. Әлбәттә, башка төрки телләр белән чагыштырсак, бәлки бу тамыры бер түгелдер, әмма шулай да менә бик охшаш яңгыраганы инде күңелгә якын. Су һәм сулыш. Һәм менә Камар ягындагы татарларны алсак, Башкортстан яклары, Оренбург яклары, анда авылларда инде су башлау дигән гадәт булган инде. Яшь килен булып төшкәч, иренең туганнарын ияртеп, шишмә янына бара инде. Якындагы шишмә янына туганнар аңа су юлын күрсәтәләр инде. Менә шулай ул үзенең тормыш юлын башлап җибәрә. Бу гадәт Казан якларында нишләптер сакланмаган. Бу инде минемчә менә шушы ислам диненең, ислам мәдәниятенең йогынтысы зур булу белән аңлатыладыр. Чөнки бу гадәтнең асылында ул төрки мәҗүси ышанулар ята. Ягъни менә су ияләре, су аналары, менә Тукайның су анасын барыбыз да беләбез бит инде. Ул менә шушы су иясе белән бер тамырда. Чөнки менә чуашларда да ул гадәт бар, киленнең менә шулай су башлау, алар да шулай шишмә янына төшәләр һәм чуаш кызлары, киленнәре, алар менә шушы ияләрдән бер төрле ризалык алалар шишмә иясеннән, менә шушы су белән кулланырга. Ул ягъни инде кызның бер нәселдән икенче нәселгә күчүендә аңлата инде менә шушы гадәт. Әлбәттә, чуашларның да төрки халык икәнен истә тотсак, татарларның да менә качандыр менә шушы ияләр белән дә бәйле булгандыр дип фаразлый алабыз инде. Һәм гомумән шишмә бит инде ул татар тарихында да бик мөһим урын алып тора. Бу инде әйткәнемчә менә шушы су ияләре белән дә бәйле һәм тарихи язмыш белән дә бәйле татар
халкының, чөнки без беләбез бит инде Казан ханлыгы алынгач, Казан су яныннан, Идел яныннан утырган татар авыллары башка җиргә күчеп утыра, һәм бу урыннарда инде урыс халкы, ягъни христиан халкы урнаша, татарлар инде зур елга булмаган, зур Идел булмаган, башка төрле урыннарда төпләнә башлыйлар, һәм шуның өчен шишмә яисә кечкенә инешләр яшәүнең төп чыганагы булып тора. Һәм менә бәлки искә игътибар иткәнегез бардыр, урыс авылларын алсак, анда инде кыю казу гадәте бар, татар авыллары исә менә мондай ясалма корылмалар белән бик мавыкмаганнар, алар менә шушы шишмә суын ичеп яшәгәннәр инде күп очракта. Һәм су буенча нәрсә тагын әйтеп үтәс килә шишмә буенча инде. Мәсәлән, Шишмә елгасы да бар бит инде, Новошишминский район хәзерге. Ул да инде менә хәтта елгага алар Шишмә исемен биргәннәр инде. Шишмә бер үк нәрсәне аңлата. Һәм тагын бер үзенчәлекле нәрсә татар мәдәниятеннән ул да булса изгеләр һәм шишмәләр. Бу изге шишмәләрне инде күбегез очратканыгыз бардыр. Урыслар инде аны Святой Родник дип әйтәләр, Святой Ключ һәм башкалар. Әмма менә татар мәдәниятендә изгеләр, ягъни әүлияләр, алар күп очракта менә кабер белән бәйле инде. Алар шулай аңлаталар инде. Монда менә изге кеше шушы авылда менә үлгән, ул мәсәлән сахаб булган икән, хаҗга барырга җыенган һәм менә шушы хаҗга барырга җыенган урынында үлеп калган һәм ул күмелгән җирдән җирләнгән җирдә җир астыннан шифалы су бәреп чыга. Әгәр бүгенге теге санитар күзлектән караганда инде бу бер төрле сәеррәк кебек, ничек инде менә кабер һәм шунда ук шифалы су. Һәм башка мәдәниятләрдәге менә шушы изге шишмәләрне алсак, анда бит инде алар кабер белән бәйле түгел. Ягъни анда я икона төшкән манда, я башка төрле ышанулар бар инде. Минемчә менә шушы изгеләр ул су ияләренең бер төрле трансформациясе булып тора инде. Су ияләренә ышану. Бәлки анда менә чын мәгънәсендә изгеләр булмагандыр да, мә халык менә үзенең ата-бабаларыннан килгән борынгы ышануларын менә ислам мәдәниятенә дә ничектер менә шулай яраклаштырган һәм менә шушы шишмәләр күп кенә авылларда очратырга була инде. Әлбәттә, иң билгеле шишмә ул теге Биләрдәге шишмә, изге шишмә, анысын барыбыз да беләбез. Һәм менә слайдта инде менә Лениногорск районында, Кыркәле авылында изгеләр шишмәсе менә өскә һәм аскы сүрәт бу Сарман районындагы Яңа Минзәләбәш дигән авылдагы Әүлия шишмәсе. Һәм бу рәсемне инде барыгыз да таныйсыздыр инде, бу Иван Шишкинның Святой Ключ близ Елабуги, анысын инде беләсез. Һәм шулай итеп татар теге кая барса да су эзләгән, олы су эзләгән, Идел эзләгән һәм Казан якларында Идел, Уфа якларына китә барсак, анда бит Ак Идел, Кара Идел елгалары башлана. Бу чынлап та менә минемчә инде күчеп утырган татарларның бер төрле хәтере кебек. Алар анда шул олы Иделне сагынып, бәлки менә шушы яңа атамалар биргәннәрдер. Һәм беләсез, күбегез ишетеп беләдер инде, татар халык җиры су буйлап, монда да Идел турында сүз бара. Идел бит ул тирән бит ул, киң бит ул. Һәм кайбер сүзләрен без арышкан көн бит ул. Идел буйларына барсам, сөйләрдем сагышларымны һәм башкалар. Шулай итеп, монда бер төрле сагыш ята. Менә шушы Идел, олы су образы, Идел генә түгел инде, ул олы су образы бер төрле туган як турында моңлануда, шундый нәрсәләр белән минемчә инде бәйле. Ул менә мәҗбүри рәвештә бит инде халык менә бу яклардан күпләп күчеп киткән шул Башкортстан һәм Кама аръягына. Әлбәттә, алар менә барыбер беренче теге туган илләр турында, тарихи туган илләр турында хәтер барыбер менә шушы халык иҗатында да сакланып калган. Һәм biz bilәбез бит инде менә Башкортстан якларында, Кама аръягында да теге зур-зур да түгел инде ул. Ак Идел манда Ксөн, Нөгеш, Ашкадар, теге шундый су буена барып төпләнергә тырышканнар инде татарлар. Һәм мин үзем менә Башкортстан якларынан һәм еш кына теге сорыйлар миннән, нишләп менә сездә Башкортстан ягына шул кадәр күп җырчылар чыккан ул дип инде. Мин инде моңа өстәп әйтәр идем, җырчылар гомумән Кама аръягында
ягынан да бик күп чыккан. Чөнки менә Илһам Шакировны алсак та бит инде Альфия Авзалова, алар теге Башкортстанның шигенә терәлеп торылган Татарстан районнарынан, Азнакайдан, Актаныштан һәм булар бәлки менә шу тарихи хәтер белән аңлатыладыр. Бу инде ярым шаярып, ярым җитди рәвештә әйтәм. Менә сез җавап итеп инде. Сез менә гасырлар буена шулай Иделне сагынып яшәп карагыз тарихи туган җирдән еракта. Әлбәттә, чарасыздан бәлки моңланып теге җырлый башлыйсыңдыр. Бүтән чара булмаса. Һәм менә шулай biraz шаяраудан күчәбез җиддирәк сорауларга инде. Су бит инде бер яктан файда булса, икенче яктан фаҗига икәнен дә онытмаска кирәк. Чөнки менә татар халык бәйтләрен алсак, анда бит инде күп кенә менә шушындый очраклар бәян ителә. Яшь кыз, мәсәлән, суга барган, кир юганнар бит инде су буенда һәм басма мәсәлән сынып киткән һәм яшь кыз батып үлгән. Мәсәлән, Гайша исемле кыз турында бәйт бик популяр булган 20нче гасыр башында. Аның төрле вариациялар бар инде. Онда менә шушы Агыйдел суына батып үлгән кыз турында тарих инде сөйләнелә. Һәм тагын башка төрле бәйтләр дә бар. Мәсәлән, Шәмси Камал исемле кыз турында бәйт. Монда инде Мёша суына батып үлгән кыз турында сүз бара. Бу инде әлбәттә бу яшәешнең тагын бер үзенчәлеген чагылдыра. Бу заманда теге хатын-кызлар бит инде су коенып, су кирип йөрмәгәннәр һәм йөзә бик белмәгәннәр әлбәттә. Иделләр белән ерактан гына сокланганнар. Менә теге хуҗалык өчен генә, хуҗалык ихтияҗлары өчен генә кулланганнар. Бер төрле менә ял һәм тәнне чыныктыру кебек нәрсәләр булмаган. Һәм шуңа күрә бәлки менә шушындый фаҗигаләр бигрәк хатын-кызлар арасында булгандыр. Иратларны алсак инде анда бераз башкачарак булган инде хәл-әхвал. Мәсәлән, Габдулла Тукайның бәлки балачак язмаларын искә төшерсәк, анда бит инде төшерсәк, анда Мәсәлән, Кырлай турында бит яза, ул су буеннан кайтмаганнар җәй буе шунда коенып, рәхәтләнеп үскән инде ул Кырлайда Габдулла Тукай. Әмма барыбер бу инде иратларда су белән бәйле фаҗигалар булмаган дигән сүз түгел. Барыбер тормыш булгач төрле хәлләр була. Һәм мәсәлән, менә бигрәк тә су белән бәйле эшләрдә инде. Тагын бер бәйтне инде мисал итеп китерәсем килә. Бу суга баткан бурлаклар дигән бәйт. Монда Ульян яктагы татарларның хәле, тарихы бәян ителә. Горенко, Ломат дигән авыллардан чыккан кешеләр бурлаклар булып эшләгәннәр һәм менә монда шушы эш барышында инде батып үлгәннәр. Монда менә шундый сүзләр бар инде: 4 мөселман, 5 урыс киттек Идел өстенә, бурлакларның шул эшен Идел өстенә бару дип әйткәннәр инде. Шундый сүз бәйләнеш таралган була. Һәм менә шундый хәл. Һәм су белән бәйле фаҗигаләрне алсак, башка төрле әлбәттә хәлләрдә булган, афатлар, теге су басу кебек нәрсәләрдә булган. Һәм тагын бер бәйткә игътибарыгызны җәлеп итәсем килә. Ул да булса Оры карьясындагы су басты бәйте. Монда да инде мондый менә бәйт бик тәфсилләп язылган инде бу су басу хәле. Монда Арча районындагы Оры елгасы турында сүз бара. Карасагыз инде бу кичкенә менә елга. Менә шушы елга бу бәйтне укып чыксак, бүтән авылны баскан суга. Оры дигән илләрдә 6 аршын су яуган. 6 аршын ул хәзерге цифрага күчерсәк 4 метрга якын су дулкыннары инде. Авылларын шул алган, Күр Худайның эшләрен судан җанын алдырган. Ягъни монда инде үлгән кешеләр дә булган. Илмәлеккә кермәдек, авылыбыз агып киткәнче үләребезне белмәдек. Сулар көчле агадыр, Габит суда барадыр. Агай мине алсана дип тилмереп җылап барадыр.
Коллар иленә барыңыз, каберен сорап белегез. Ягъни бу Габит инде суда батып үлгән йорты белән бергә. Коллар иле бу менә шушы яклардагы бер авылның исеме инде. Габделхалик мулла кеше суда агып барадыр, тәрәзәдән башын тыгып зикр әйтеп барадыр. Ягъни тагында йорты белән инде агып киткән, зикр әйтеп ул теге Аллаһка мөрәҗәгать итү кебек була инде. Әмма барыбер бу Габделхалик та баткан. Һәм бу чынлап та тарихи вакыйга. Бу була 1 июнь 1817 елда Орча районының хәзерге Түбән Ура дигән авылда, менә шул Оры елгасы буенда урнашкан инде. Татар чыганакларын алсак, монда 82 кеше батып үлде дип әйтәләр, язалар инде. Рус чыганакларында инде, мәсәлән, Казан губернатор документларында 15 кеше үлде дип язылган. Бу инде бәлки ул вакытта бит менә шушындай фаҗигалар булса халык арасында, янгынмы, барыбер халыкта компенсация кебек ниндидер ярдәм сораган хөкүмәттән, бәлки шуның өчен бу цифраны бераз киметеп күрсәткәннәрдер. Әмма уртача цифраны алсак та бит инде бер генә кеше батып үлсә дә, бу коточкыч фаҗига менә шулай су басып һәм җәй көне бит әле, яз көне дә түгел, менә шулай кешеләрнең батып үлүе. Һәм бу халык хәтерендә инде су вакыйгасы булып истә кала. Бу хәл, тарихи хәл. Бу безнең менә институтның директоры Радик Римович Салиховның китабында тәфсилләп язылган инде бу хәл һәм гомумән менә шушы авылга багышланган китап «Служилый ура» бик яңача язылган инде. Бу гади генә татар авылы булмый инде. Монда төрле мануфактуралар эшли, 18 гасырдан башлап монда бик бай кешеләр яши, абруйлы кешеләр яши. Һәм бу авылны инде Шәһри Оры дип йөртәләр. Ягъни Орык карьясы да ул шәһәр рәвешендәге авыл дип әйтергә була. Ягъни монда юкка гына исеме дә рождение татарского капитализма дип аталмаган бу китапның мануфактуралардан менә шу кумачный, бязекрасильный, бумажный һәм башка мануфактуралардан менә шу татар байларының үсеше инде менә шуннан башланган. Һәм бу су вакыйгасына инде кирәйләнеп кайтсак, монда инде кешеләр ничек моны интерпретация бирәләр. Менә шулар байлар булсалар да, бу алда ниндидер татулык булмай инде. Бер мәхәллә икенче мәхәллә белән ничектер сугышып түгел инде, конфликт рәвешендә яшиләр, ярышып бисәк тә була инде. Һәм бу авылда инде күпләп читтән килеп эшләгән кешеләр дә була инде, ярлырак кешеләр, байлар инде әлбәттә үзенең тәкәбберлерәк тоталар. Һәм менә шушы бу су вакыйгасын теге библейский потоп кебек бер төрле иҗаза кебек итеп халык инде сөйли. Һәм менә бу бәйттә дә сүзләр бар, маллары утырып калган кырларда, ягъни менә шул байларның инде байлыклары барып кергәч исе киткән, агып киткән малларга кызганып тапкан малынан хәер садака бирегез. Бу менә шу бәйет буенча инде. Һәм ни өчен менә бу бәйеткә һәм Оры авылына мин аерым игътибар бирәм. Монда инде су һәм экология мәсьәләсе дә менә шушыдан килеп чыга. Чөнки менә бу кичкенә Оры елгасы, аны бу байлар төрлечә шукадәр аңсыз кулланалар менә шу табигать байлыкларын. Бу елганы төрлечә буалар бит инде мануфактуранан чүп-чары бит менә шу Оры елгасына барып төшә, су пешерана. Бу менә юкка гына кызыл төстә түгел, бу китап кумач анда эшлиләр инде. Һәм язмалар да бар инде, документларда ярты Россияны менә шушы авылда чыккан кумач белән тәэмин итәләр инде. Һәм әлбәттә бу оборотлар инде бик нык була, һәм шуңа күрә табигатькә дә зыяны бик күп була. Һәм авыл җирендә яшәсәләр дә, аларга эчәргә су булмый инде. Элек алар Оры суын менә шу чип яшиләр бу авылда. Менә шу мануфактуралар эшләү нәтиҗәсендә бу су инде пычранып,
кызарып, әллә нинди төсләргә кирип бетә һәм башка җирләрдән шишмә суын ташыйлар менә шу Ору авылына. Һәм 19 гасырның ахырында инде бу авыл конкуренцияны барыбер не выдерживает инде һәм монда барыбер хәлләр үзгәрә. Әгәр инде 19 гасырның әле беренче яртысын алсак инде менә бу авылдагы хәл Казандагы булган хәл белән дә бик охшаш, чөнки Казанда менә шу Ору авылындагы кебек монда да мануфактуралар төрле сәнәгать ягыннан үсеш алга бара. Һәм әлбәттә алар теге суны бик тә кулланалар. Казан суның бик нык пешераны бетә бит инде. Анда татарлар күпләп яшәгән җирдә бит инде тире эше белән шөгыльләнү бик таралган була. Казанда да була һәм татарлар торган башка шәһәрләрне алсак, мәсәлән, Уфада, Агыйдел буенда, Нижегородский Слободада татарлар күпләп яшәгән һәм алар менә кожевенный промысел дип әйтәбез инде, тире эшкәртү белән бик нык шөгыльләнгәннәр. Һәм Стәрлетамак шәһәрендә дә шәһәр ике якка бүленә, урыс бистәсе, татар бистәсе, һәм менә шу татар бистәсендә яшәгән татарлар да тире эшкәртү белән булалар. Һәм монда да Ашкадар елгасы бик пешеранып бетә инде һәм бу шәһәр хуҗалыгы өчен бер төрле проблемага әйләнә инде. Уфада да, Стәрлетамакта да. Һәм Казанда да шундый ук хәләт була. Су менә 1845 елларда ук су мәсьәләсе кискен тора инде. Бу вакытта Казанда 506 кое була, 2 шишмә, 1 шишмә Казан кирмәне янында була, икенче шишмә шәһәрнең читендә. Һәм Казан суында да, әлбәттә, Иделдә дә су бик пешрак була һәм Кобанда да инде су анда инде бераз яхшырак була, чөнки Кобаның төбендә шишмәләр чыгып ята инде. Әмма тора бара монда да сулар бик пешрана. Һәм 1860 елларны алсак инде монда инде сәнәгать тагын да ныграк үсә бит инде һәм хәлләр бөтенләй инде мөшкилләнә дисәк була, чөнки ул вакытта химик анализлар да эшли башлыйлар инде Идел суына да, Казан суга да, Кабан дагы суга да һәм язмалар да бар инде ул чорда яшәгән кешеләрнең Кабан суында мәсәлән теге инфузориялары күренеп тора дип язалар инде. Ну, то есть настолько теге живая вода, в общем, с насекомыми. Һәм әлбәттә Кабан күлен бик нык кулланалар. Анда барыбер ишергә дә аллар, шуннан суны юынырга да шуннан аллар, атларны да шунда барып юындыралар бит инде. Һәм монда бит инде булактагы суда шул Кабан суына эләгеп тора. Һәм булак белән инде бу вакытта инде хәл була, булакны теге буалап куялар, чөнки монда бит инде халык саны күбәйгән саен янгын мәсьәләсе дә барыбер кискенләшә һәм шәһәр эчендә гел генә менә шулай җыелган су булырга тиеш дип шәһәр башлыклары хуҗалыгы шулай шундый карарга килә. Һәм барыбер булактагы бу су сасы бит инде, барыбер анда чүпчарлар да җыела һәм ул шул Кабанга эләгә. Һәм булактагы нәрсәсе белән үзенчәлекле монда мунчалар теге общий мунчалар теге төзелә инде. Һәм мунчалардагы суда менә шу булакка эләгә. Һәм менә шулай Казан халкы бу чорда бик сыйфатсыз су ичеп яши һәм бер яктан карасаң төрле яктан бит инде су белән уратып алынган шәһәр, суга менә шу кадәр мохтаҗлык кичерә халык. Һәм бер менә кызык инде фараз кеберәк инде менә шу чорда бигрәк тә шәһәр халкы арасында чәй ичү тарала. Һәм кайнар су бит инде. Бу инде бәйле 18 гасырда бит инде чайная торговля, чәй белән сату итү дә бик нык күбәя бит инде. Кытай ягыннан чәйләр күпләп китерәләр һәм самоварлар да шул яктан кайтарыла һәм бигрәк тә инде байлар арасында, шәһәр халкы арасында шул чәй ичү гадәте кирип китә инде. Һәм 19 гасырда инде без менә теге Фукстан укып беләбез бит инде татарлар чәй ичәләр дип яза бит инде ул. Бу шәһәр татарлары, Казан татарлары турында сүз бара. Һәм менә тагын без бәйетләр турында башлап җибәргәч, тагын бер бәйтне
инде мисал дип китерәсем килә, бу татар халык бәйте, самовар бәйте, монда инде бер мужик, ягъни мужик дип инде ул вакытта крестьян авыл кешесен әйткәннәр инде. Һәм шәкертләр турында инде тарих бәянләнә. Шәкертләр чәй эчеп утыралар, мужик килеп керә инде. Бу мужик менә су сорый. Аңа инде самовардан агызып чәй бирәләр, һәм ул аны аңламыйча тиз генә эчеп җибәрә һәм авызы пешә. Һәм бу бәйттә менә языла салкын су дип, аны гылт-гылт итеп йотып тор, 2 йоткач мужикның авызы көйде. Худавәндән бу нинди агу диде. Ягъни бу инде менә шу чордагы авыл кешесенең шишмәләр суы эчеп, салкын су эчеп тә күбрәк гадәтләнгәнен күрсәтә инде. Шәһәр халкы сусының кандырасы килсә, ул теләсә дә, теләмәсә дә барыбер кайнар су эчкән, чәй эчкән, чөнки салкын су эчәм дисә, аннары теге холера һәм башка теге ширләр эләктерү бик тә мөмкин булган. Һәм әлбәттә шәһәр хуҗалыгы, Казан шәһәр хуҗалыгы инде бу су мәсьәләсен төрлечә шишергә тырыша, төрле проектлар карала. Һәм ниһаять 1874 елда Казан водопроводы төзелә. Бу инде 24 октябрь көне ачыла. Летской садны барыбыз да беләбез инде, андагы фонтан җире дә һаман да калган. Менә шунда тантаналы рәвештә инде ачыла. Монда инде Казан хуҗалыгының теге вәкилләре дә җыела инде. Һәм бу чын мәгънәсендә Казан халкына инде бик нык сөенечле хәл була. Монда шишмә суын китерәләр Пановка дигән авылдан. Бу хәзерге Питрәч районы һәм Киндерка елгасының шишмәләре дә инде монда шул водопровод суына кушыла. Бу су әлбәттә бушлай гына таратылмый, чөнки бер төрле табыш та булырга тиеш була инде. Һәм мәсәлән, менә Каз вот каналының һәйкәлен күбегез беләсездер инде, теге водовозчик. Менә ничек шулай ташыганнар. Бу инде 20-нчы гасыр башындагы сүрәт. Монда Бишбалта бистәсендәге менә хатын-кызлар бу колонкадан инде су алалар. Монда менә шулай теге ташып йөреп сатканнар инде. Һәм сорау инде сезгә. Менә шу кешегә 19-нчы гасырда менә сезнең уегызча күпме су кирәк булган икән? Литр? Юк, литрлап әйтергәме? Юк, чиләкләп. Бер 12 чиләк ташыйлар иде авылда хәтеремдә булса. Бер кешегә көненә, бер кешегә әгә. Димәк, 5 кеше булса, көненә, юк кулланырга. Көненә. Бишелек бу авылда шулай. Монда инде Казан водопроводын төзегәндә, проектлаштырганда алар 3,5 чиләк су бер кешегә норма шәһәр кешесенә дип шулай теге куйганнар инде. Һәм бу әле халык саны алга таба артыр әле дип куелган инде. Ягъни запасым инде 3,5 чиләк. Әлбәттә безнең хәзерге халәт белән чагыштырсак, без менә никадәр су белән менә кулланабыз уйламыйча инде. Һәм теге менә отельләрдә була бит инде табигатьне, экологиягә сезнең карашыгыз уңай икән, суны экономна гына кулланыгыз дип менә шундый норма. Һәм әлбәттә мин бит инде башлап җибәрдем инкыйлаб турында, һәм хәзердә менә шу инкыйлабка кайтып әйтәсем килә инде. Су мәсьәләсе чынлап та инкыйлабта инде әлбәттә бик тә нык кискенләшә, һәм бу вакытта бит инде 17-нче елда бигрәк бу Казан халәтен алабыз инде. Шәһәр хуҗалыгы эшләми башлый, урамдагы теге чүп-чарлар җыелмый, теге выгребной яма дип әйтәбез инде, андагы нәрсәләрдә чүп-чарларда чистартылмый. Әлбәттә бу суга да йогынтысы бик күп була, һәм шәхси оешмаларны алсак та, мәсәлән, мунча мәсьәләсе, шәһәрдә мунча мәсьәләсе. Монда бит инде килгән кеше күп була, бу вакытта солдатлар да күп була, шәһәрдә качкынлар да, аларның теге үз фатирлары булмый, вернее,
үз йортлары булмай, алар теге фатирда яшиләр, шуңа күрә үз мунчалары булмай. Алар гомуми мунчалар белән кулланырга тиеш булалар, әмма бу чорда менә шушы мунчалар да ябыла башлый инде, шулай ук булактагы мунчалар да. Ягъни ул нинди сәбәпләр белән бәйле? Мәсәлән, забастовкалар оештыралар мунчадагы эшчеләр һәм бер ай буена мәсәлән мунча эшләми. Бу кешеләр менән кая барырга тиеш, кая юынырга тиеш сорау. Һәм бу вакытта бит инде 17 елда дефицит һәм хаклар, бәяләр бик нык тиз үсә һәм мәсәлән Казанның бер мунчасы, күп кеше йөргән мунча 100%-ка хакны арттыра, мунчага керү хакын инде. Һәм әлбәттә кайбер кеше инде уйлана башлый, барыргамы, юкмы мунчага. Бу әлбәттә санитар-эпидемиологик нәрсәгә инде хәләткә бик зур йогынты ясый. Менә шу су белән куллану мәсьәләсе инде урамнарда да чүп-чар бит инде һәм мунчалар да ябык. Һәм без беләбез бит инде бу менә беренче бөтен дөнья сугышы еллары, революциялар, монда инде халык бигрәк тә күп менә шу сугыш нәтиҗәсендә түгел, төрле эпидемиологик чирләр сәбәпле инде кырылган, ул да булса тиф, холера һәм башка чирләр. Һәм нәтиҗәләп инде нәрсә әйтәсем килә? Әгәр бу инде инкыйлаб белән генә бәйләп булмый бу халәтне. Ни өчен менә шушы 17 елда бер төрле коллапс булганын. Гомумән менә 19 гасырдан ук килгән теге халык арасында экологик культура булмау белән дә аңлатырга була инде. Чөнки бигрәк тә менә шу 19 гасырда бит инде сәнәгать үсеше нәтиҗәсендә табигатькә теге табыш дип карыйлар, бер төрле ерткычларча караш була бит инде. Әлбәттә 17 елдан соң менә шул субботникларда әйтеп үттем бит инде, бер төрле экологик культураны да үстерергә омтылыш була, әмма ул барыбер өстән төшерелгән бит директива кеберәк кенә кабул ителә һәм барыбер халыкның теге менталитетында табигать ул минем йортым түгел, хөкүмәтнеке дигән караш барыбер кала инде. Һәм шуңа күрә дә барыбер табигатьне саклау бик булмый. Һәм без беләбез бит инде менә бу Казанның уртасында Ширек күл. Ширек күл дә бит инде юкка гына килеп чыккан топоним түгел, бу шул 19 гасырдан, 18 гасырдан калган. Бу монда еллар буена төрле халык инде үзенең чүп-чарын шунда ташлаган, сасып торган урын менә шу Ширек күл. Ул да менә шу экологик культураның табигатькә теге ерткычларча караш һәм гомумән теге үзенең яшәгән урынына ерткычларча караш булуны исбатлый торган топоним инде Ширек күл. Әгәр алдагырак тормышны алсак, анда барбыр менә әйтеп үттек бит инде, ияләр булган, су ияләрдә булган, бу инде бигрәк тә 18 гасырга кадәр булганрак барбыр караш мөнәсәбәт. Хәзерге халәтне алсак инде ышанасы килә барбыр, табигать булай гына түгел, ияле йортка әйләнсен дип һәм бәлки бигрәк тә татар халкының теге күңеленең төпләрендә, иң теге караңгы урыннарында бәлки теге су ияләренә ышанылмады, табигатькә хөрмәт йөзеннән карау, гомумән табигать теге Худайдан бирелгән иң күркәм бүләкне һәм аны кадерләп куллану дигән бәлки мөнәсәбәт уянып китер дигән өметтә инде лекциямны тәмамлыйм. Рәхмәт сезгә.